Гадәттән тыш эссе көннәр дәвам итә. Урманнарда янгын чыгу куркынычы зур. Белгечләр бу көннәрдә урманнарга керүнең тыелган булуын тагын бер кат искәртә. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфиры әлеге көн үзәк темага багышланды. Республика урман хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Илгизәр Зарипов урманнарны саклау чаралары, янгыннарга каршы әзерлекнең торышы турында сөйләде. Радио тыңлаучыларның урманнар белән бәйле сорауларына җавап бирде. Илгизәр Наилевич, хәерле иртә. Эссе көннәрдә урманнарга керүне ничек контрольдә тотасыз? Безнең 14 июньнән алып 6 июльгә кадәр министрлар кабинеты тарафыннан кабул ителгән карар нигезендә урманнарга керү тыелды. Безнең урман инспекторлары, алар безнең 600-дән артык кеше тәүлек буе рәвештә патрульлек алып баралар. Урманнарга тоташа торган юлларны яптык шлагбаумнар белән. Шушы 3 атна эчендә генә 1000-дән артык яңа шлагбаумнар куелды. Агитацион материаллар таратылды. Мәктәпләрдә, авылларда, гражданнар сходларында шушы информация, шушы чаралар гражданнарга җиткерелде. Ял көннәрендә кешеләрнең яратып ял итә торган урманнарга терәлеп тора торган урыннарына мобиль патрульләр җитештердек. Урманнарда ут күз чыга калса, нинди әзерлектә торасыз? Безнең әзерлегебез бик зур. Бүтән инспектор составыбызны шушы кызу көннәренә һәм шушы министрлар кабинетыннан карары булган чорга күчердек тәүлек буе эш режимына. 650-дән артык инспекторыбыз безнең шушы рәвештә патрульлек эшләр алып бара. Бүтән техникаларны гаражлардан чыгардык юллар кырыена. Чөнки бу техника урманга якынрак булса, урман өчен янгын очраклары килеп чыкса, бу безгә оператив рәвештә чаралар принимать итәргә булыша торган әйбер инде. Шуңа күрә әзерлегебез бар. Бу янгыннан саклау эшенә безнең 750-дән артык кешебез бар. 362 единица техникабыз бар. Бүтәнселәгән әйбәт кенә рәвештә эшләп торалар. Урманнарны саклау кагыйдәләрен бузучыларга нинди җәза каралган? Административ кодексы буенча урманнарда шушы кагыйдәләрне, янгын кагыйдәләрен бузу өчен гражданнарга 3000 сум штраф каралган. Юридик затларга 200 меңгә кадәр штраф. Инде бу тәртип бузучылар аркасында янгын чыкса, монда инде Россия Федерациясының Җинаять кодексының 261 статьясы буенча каралган чаралар һәм компенсация шушы китерелгән зыянлыкны юк итү буенча. Шулай да кешеләр урманнарга бармыйча тормый, аларга нинди киңәшләр бирер идегез? Шүпләмәскә, үзләре белән алып килгән суларны, бутылкаларын калдырмаска, ушак якмаска, тәмәке тартмаска, алып килгән ашауларын урманда калдырмаска, чөнки бик зур корылык һәм җиргә атып калдырган бер бутылкадагын лупа эффекты биреп, янгын китереп чыгара мөмкин. Шуңа күрә гражданнардан возможность буенча урманнарга кермәскә, инде кергәннәр икән шушы кагыйдәләрне бик нык карарга. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт.